Алдағы сәлемебез Иске Кулатка бистәсенә юллана. Бүген үзенең матур туган көнен, 60 яшьлек юбилеен якташыбыз, Карамалы авылында туып үскән Мустафин Рәис Зиннатуллович каршылый. Аны әлеге кабатланмас гомер тантанасы белән чын күңелдән әтисе Зиннатулла Алижанович, әнисе Мөшфика Абдулгадиевна, тормыш иптәше Гөлфия Вилдановна, улы Рөстәм, килене Алсу, оныклары Радив һәм Ралина котлыйлар. Картайып җиткән көнебездә олы терәгебез булыр дип тәрбияләгән балабызга да 60 яшь тулды. Ул инде күптән үзе дә бабай. Шөкер, тормышы тулы. Безгә дә гел ярдәм итеп яши ала. Балакайыбыз, ихластан сине юбилеең белән котлыйбыз. Бар кылган изгелекләрең өчен сиңа да, киленебезгә дә олы рәхмәт әйтәбез. Һәм соң сулышыбызга кадәр янәшә бездә булуыгызны өметләнеп калабыз. Ә инде без сезне үзебезнең хәер дугабызда калдырмабыз, Алла бирсә. Кадерле тормыш иптәшем, бер-беребезне яшьтән эзләп табып, кушылганбыз тигез пар булып. Яшисең син ярты җаным һәр чак, ышанычлы, назлы яр булып. Яшьлек калган, истәлекләр калган, яза тулган көндәлек, кайсы елның, кайсы көне генә түгел микән сагынып сөйләрлек. Яшигәле якты дөньяларда Ходай биргән парлы тормышны, улыгайган сайын иңне иңгә куеп, бергә бүлеп шатлык, сагышны. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сыкланабыз, әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез. Без яратабыз сине, әтиебез, бабакайыбыз. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгенгенең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй юбилеең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, күзләрең. Кадерле Рәис Зиннатуллович, әти-әниегез, яраткан хатыныгыз һәм бала-аныкларыгыз сайлаган җыр безнең тапшыруда яңгырый. Бәхетле булыгыз. Син бездәеп әти дөнья кудың, безнең өчен генә яшәдең. Балаларым ким-хур булмасын дип, армый-талмый һәр чак эшләдең. Барда яхшы әти кайгырма син, теләкләрең ашты тормышка. Балаларың бүген рәхмәт укый, сине безгә биргән язмышка. Барда яхшы әти кайгырма син, теләкләрең ашты тормышка. Балаларың бүген рәхмәт укый, сине безгә биргән язмышка. Безгә өлге булдың бар яклап та, син хезмәткә сөю ятың. Кем эшләми шул ашамый диеп, кабатларга гелдә яраттың. Барда яхшы әти кайгырма син, теләкләрең ашты тормышка. Балаларың бүген рәхмәт укый, әтиле әниле язмышка. Барда яхшы әти кайгырма син, теләкләрең ашты тормышка. Балаларың бүген рәхмәт укый, әтиле әниле язмышка.
балаларың хәзер үсеп җитеп, үз юлларын инде үтәләр. Ныклы аяк басып бу тормышка, матур итеп дөнья көтәләр. Мин үзем дә инде әти булдым, балам өчен беләгем талмас. Оныкларның синнән үрнәк ала, безнең нәсел әти югалмас. Мин үзем дә инде әти булдым, балам өчен беләгем талмас. Оныкларың синнән үрнәк ала, безнең нәсел әти югалмас. Оныкларың синнән үрнәк ала, безнең нәсел әти югалмас. Безнең нәсел әти югалмас. Нәселебез әти югалмас. Рәис Зиннатуллович Мустафинны 60 яшьлек юбилейлы туган көне белән Иске Кулатка бистәсеннән кодалары, Хасановлар гаиләсе, Ирфан Ханафиевич һәм Мәрьям Абдулловна, кызлары Иркә, кияүләре Илнур һәм уллары Илнур, карт кодалары Хашия Яхьевна һәм Абдулсадык Яхьевич ихластан котлыйлар. Якты йөзле, ачык күңелле кодабыз. Ямлы җәйләргә күмелеп килгән юбилей бәйрәмең котлы булсын. Сиңа без иксез-шиксез шатлык, гаилә бәхете, бар эшләреңдә дә уңышлар телибез. Җәй аеның назлы чәчәкләре ак бәхетләр сиңа китерсен. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, озын гомер Ходаем бирсен. 60 яшь ул күпме, азмы, әйтә алмыйбыз күрәсең. Үзең яшәп карамагач, аны каян беләсең? Карап торабыз да үзеңә, япь-яшь бер егет кенә. 60-ны бирерлек түгел, күп дигәндә 25 я 30 кебек кенә. Янәшәңдә кәләшеңдә карап туймаслык сезне. Әллә инде туйыгызга дәштегез бүген безне? 60 дибез. 60 бит ул бер түгәрәк сан гына. Ил уртасы дип әйтәләр, 60-та булсаң гына. Ил уртасы, ил тоткасы, кемлегеңне тор белеп, 60 яшь ул күп тә түгел, бары 60 җыр кебек. Җырлый әле, әйдә кыда, җыр күтәрә күңелне, җырлы-җырлы йөзне тутыр, яшә тагын 60-ны. Кадерле Рәис Зиннатуллович, кыдаларыгызның музыкаль бүләге чыннан да күңелне күтәрә торган җыр. Әйдәгез бергә тыңлыйбыз да, кушылып җырлыйбыз да. Гөрләп үскән бала чакны искә ала торган көн. Рәхәт иде ул чаклар, җыя идек бер чаклар. Бусташканда суенда үрли иде ул чаклар. Эх, матуганнар, бәйрәмгә җыелганнар. Эх, матуганнар, бәйрәмгә җыелганнар. Үскән чакта гөрләп үстек, бер көтү бала чага.